Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayırlı irseler, hürmetli edebiyat yaratışlar, şiir sevişiler. Bana benim köpten tugulguna Ruhiyat Neşriyatında bu elmetinin tatnifet fondu indi Ruhiyat Neşriyatı olar sponsor ettiler, olar akşa verirler. Bana şu neşriyatta benim dostluk kirek degan şiir kitabım basılıp çıktı. Bu indi balalar için Etiyenliler için, balalar damında türlü yaştaki balalar için şiir tabırga bula, balalar bakşasına yürüyüşler için de, başlangıç sınıflar için de, yukarı sınıflar için de şiirler bundan tapıp okurga mümkün, yatlarga mümkün. Bu kitaplarını indi tezden çıkacak, kitaphanelerge taratılacak. Şuna göre bu şiir kitabını tapıp okuy alasız, qarıy alasız. Менә bu kitabның исеме Дуслык кирәк дип атала. Шушы китапка исем биргән шигырьне сезгә дә укып китәм. Дуслык кирәк. Җир шарында күпме халык, җир шарында күпме милләт. Бу дөньяның тынычлыгын саклау кирәк бик кадерләп. Дуслык булса, яшәү рәхәт. Күңелләрдә шатлык хисе. Дуслык дигән сүздән балкып, кояш җиргә нурын сипсен. Ondan соң тагын минем шигъри әһәң дигән китабым басылып чыкты. Казанда бу инде методик кулланма дип аталса да, монда да китапның яртысыннан күбесе шигырьләр. Birinci бүлектә теория өлеше, монда инде шигырь язырга ниятләгән кешеләргә шигырь ничек языла, анда нәрсәләр булырга тиеш, рифмаларның нинди төрләре була, шигырь булсын өчен нинди сурәтләү чаралары кулланырга мөмкин, нинди вариантларда эшләргә мөмкин, бөтенесе тәфсирләп бирелгән. Икенче бүлектә үземнең шигырьләр, чөнки бу теге үзебезнең чаллы укытучылар өчен инде тәгаенләнгән китап. Монда минем шигырьләр темаларга бүленеп бирелгән. Бу темалар инде шулай ук мәктәп программаларына якынлаштырылган. Мәктәп укытучылары инде класс, сыйныф сәгатьләрендә һәм шулай ук татар теле дәресләрендә файдалана алалар.